Satu dia. Ini memang satu je lah. Малайзиядан келген журналистларның репортаж әзерләгән вакыты бүген башкаланың Кул-Шәриф мәчетен, Казан гаилә үзәген, ширкәүләрне аларда да күрәчәкләр. Азни Фатхин Ануар дәүләт телеканалында хәбәрче булып эшли, тапшыруларны берничә телдә әзерлиләр: инглиз, кытай, һинд телендә. Форумга кадәр башкаланың тарихи урыннарын төшереп алганнар. Sporting event before, so that's my only idea about Kazan. Без Казанны спорт шәһәре дип белә идек, ләкин монда килеп, икътисадның зур үсеш алганын күрдек. Казан ислам дөньясының аерылгысыз бер өлеше икәненә инандык. Дөньяның төрле илләреннән җыелган журналистлар нәкъ менә шушы мәйданчыкта берләшә. Һәр өстәл саен компьютерлар, кирәксә принтерлар, эшләү өчен барлык уңайлыклар һәм шартлар да булдырылган. Чараларда катнашканнан соң журналистлар барлык яңалыкларны да ким дигәндә 10 төрле телдә шушыннан җиткерә. Мисырдан да бер төркем журналистлар килгән, аларны башкалада мәдәният өлкәсенә аерым игътибар бирелүе җәлеп иткән. Форумнан кала шушы темага тагын бер материал эшләргә планлаштыралар. Шуңа күрә әдәбият, сәнгать өлкәсе кешеләре белән аралашалар. Я вижу любовь и уважение к культуре Татарстана. Барлык биналарның да диварларында диярлек рәссамнарыгызның, шагыйрьләрегезнең сурәтләре эленеп тора. Сез тарихны онытмыйсыз, үзегезнең шәхесләрегезне кадерлисез. Бу урын чын яңалыклар студиясын хәтерләтә. Утлар көйләнгән, кәнәфиләр әзер, кунаклардан интервью алалар. Әлеге мәйданчыкны форум өчен махсус ясаганнар. Ул 2 көн дәвамында иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. First time for me to visit Kazan. Мин туризм юнәлешен яктыртучы зур басмада эшлим. Казанга тәүге килүем оештыру югары дәрәҗәдә. Татарстан турында сөйли алырдай ачык кешеләрне очраттым. Мөмкинлек булса, киләсе елга да форумга килергә телим. Журналистлар өчен эшләүче медиа үзәкне Татмедиа Республика агентлыгы әзерләгән. 80 кешелек эш урыны, ашап алу, ял итү өчен дә махсус мәйданнар бар. Медиа центрыбыз иртәнге 8-дән кичке 9-га кадәр эшли. Әмма дә ләкин инде журналистлар соңгарак калалар икән. Без соңгы журналист киткәнчегә кадәр монда эшлибез, аларга ярдәм итәбез, консультатив ярдәм күрсәтәбез. Шулай ук безнең медиа центрда пресс-конференциялар залы бар. Һәм анда сәгать саен сессияларда катнашкан спикерлар белән брифинглар уздырыла. Спасибо, что нашли возможность. Бүген монда ислам дәүләтләре журналистлары белән берлектә медиа сессия узды. Анда хезмәттәшлекне ныгыту һәм яңа элемтәләр булдыру хакында сөйләштеләр. Икътисад өлкәсендә үсешкә ирешергә телибез икән, мәгълүмат ашада берләшергә кирәк диләр. Безнең бүген инде менә сөйләшүнең төп максаты уртак тел табып, уртак тел сөйләшү. Ничек аралашуны оештырырга һәм киләчәктә дә аралашып бергә эшләргә. Әлбәттә инде беренче мәдәни бара, аның артыннан икътисад бара. Икътисад иң төплесе, иң кирәк. Безгә бит инде кирәк инвестициялар. Форумга Төркия, Германия, Тунис, Гарәп әмирлекләре, Иран, Ирактан да хәбәрчеләр килгән. Чит ил журналистлары өчен Казан буенча экскурсия уздырачаклар. Алар шулай ук Иннополисны, борынгы Болгарны, Зия утрау шәһәрчегендә күрәчәк. Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.